Бүген хәләл туй булачак, дуслар. Бары тик хәләл генә. Ребят, привет! Привет, привет! Хәзер инде берничә минуттан стакан дигән церемония башлана. Менә безнең, ну, Татарстанда бирми стаканның нәрсә икән, нәрсәсе ул? Стакан инде ул безнең борынгыдан калган гадәт. Илсур, син бит инде баянист. Стаканда иң бой кеше баянист, чөнки баянистка анда 5 меңләп, 5 меңләп тыгалар. Шулай шулай. Безнең борынгыдан килгән гадәт бар. Баянистка отдельный акча җыялар. Шулай итеп, башта подноска салалар акчасын инде конвертка. Күрсәтеп салалар. Һәм инде частушка җырда. Карагыз әле. Яңа тормышка күчәсең, бәхетле бул, тураным. Пока. Я тебе желаю счастья, здоровья, от всего чистого сердца. Хөрмәтле дуслар, барлык кунаклар инде котлап чыкты. Хәзер инде баян телләренә акча җыялар. Баян таптың ишек, ачтың йөрәгемнең ишеген. Хөрмәтле дуслар, менә хәләл туйлар да менә шулай бик күңелле, бик матур үтә. Шуңа күрә барыгызга да бары тик хәләл туйларына үткәрергә телибез. Алар чыннан да бәрәкәтле, бик яхшы, бик сыйфатлы үтә.